Волгоград өлкәсендә Сабан туйлар фестивале узды. Күрше төбәкнең меңләгән кунаклары татар мәдәнияты белән танышты. Татарстаннан дәүләт җыр һәм бию ансамбле чыгыш ясады. Безнең башкаручылар тамашачыларны нәрсәләр белән шаккаттырды? Киләсе репортажда. Дәрле биюләр, моңлы шаян җырлар, нечкә юмор, башкару сталыгы, милли уеннар тапкырлар. Шулай ук Сабан туй фестивале ярышларында иң яхшы сыйфатларны һәм җитезлекне дә күрсәтергә кирәк. Сабан туй халык мәдәниятын, аның күпкырлы иҗатын, гасырлык традицияләрен аңлау һәм ярату өчен уникаль мөмкинлек ул. Бу Сабан туйына түгел, Россиядәге Сабан туйлар фестиваленә әйләнде. Быел беренче өлкә Сабан туйлары Әстерханның Три протока һәм Волгоградның Кече Шапура авылларында узды. Дистәләрчә мәйдан чыкты, өлкәннәр өчен дә, балалар өчен дә кызыклар күбәйде. Милли көрәш, ат узышлары, спорт манежы булган татар җирлеге тамашачыларының игътибарын аеруча җәлеп итте. Душевная атмосфера, прекрасный праздник, сам казак, очень приятные такие традиции. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле чыгышлары бәйрәмнәрнең бизәге булды. Гастрольләр вакытында артистлар Әстерхан, Волгоград, Самара Сабан туйларында катнашты. Чыгышларны Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 тулуга багышлады. Программа татар мирасы үрнәкләрен сәхнәдә тарихи сәхифәләр белән берләштерде. Туй музыкаль хореографик спектакле алкышларга күмелде. Татарстанлылар яраткан артистларның чыгышларын елның икенче яртысында гастрольләрдән кайтканнан соң күрә ала. Фарис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары.